قال الله يا ابن آدم إنك دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك غنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بشيئا لا أتيتك بقرابها مغفرة. Әнәс радыяллаһу анһу риваять кылына, Аллаһның Расулы саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгалә әйтте: "Эй Адәм улы, син миңа күз карашыңны төбәгән һәм үтенечләр белән мөрәҗәгать иткәндә һәр вакыт мин сине кылган гамәлләрең өчен ярлыкармын һәм синең өчен борчылмам. Эй Адәм улы, әгәр дә синең гөнаһларың күкләрдәге болытларга җитсә дә, мин сине ярлыкармын һәм синең өчен борчылмам. Эй Адәм улы, әгәр дә син җир күләменә тиң гөнаһларың белән минем алга миннән башка илаһларсыз килсәң, мин сиңа шул күләмдә үк ярлыкау бүләк итәрмен. Бу хадис Тирмизидә китерелә. Бу хадис күңелдә өмет уята торган хадис. Бу хадис кайбер кешеләрнең без инде гөнаһка баттык, безгә барыр гафу ителү булмас дип әйтүләренә каршы. Аларны өметсезлектән чыгару өчен, кеше гафу ителмәүдән курыкмасын өчен әйтелгән хадис. Бүгенге көндә тулы бер гасыр гомерен динсезлектә уздырган халык өчен бу бик тә әһәмиятле. Шул ук вакытта кеше мин барыбер гафу ителәм дип гөнаһ эшләргә омтылмаска, гөнаһ эшләргә җиңел карарга тиеш түгел, чөнки кешенең гөнаһлары шулкадәр күбәергә мөмкин. Кеше хәтта гафу ителмәслек гөнаһлар кылып диннән дә чыгып китәргә мөмкин. Шуның өчен дә кеше нәрсәнең гафу ителергә, нәрсәнең гафу ителмәскә мөмкин икәнлеген, гомумән алганда гафу ителүнең нәрсә икәнлеген аңларга тиеш. Гөнаһ кылучы кешенең гөнаһлары кичерелүгә китерә торган күп кенә ысуллар бар. Беренчедән, Аллаһ Тәгалә үзенә дога кылып үтенүне таләп итә һәм үтенечкә җавап булачагын вәгъдә итә. Ән-Нугман бин Бәшир радыяллаһу анһудан риваять кылына, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Иннәд дугаа хуәл гыйбадату". Чынлыкта Аллаһ Тәгалә дога кылып, Аллаһ Тәгаләгә дога кылып мөрәҗәгать итү гыйбадәттер. Ди һәм Гафир сүрәсенең 60-нчы аятын укый. Ва кала раббукум удуни астаҗиб лакум. Аллаһ Субхану тәгалә Коръән Кәримдә әйтте: "И Рабб, һәм Раббыгыз әйтте, миңа гыйбадәт итегез һәм дога кылыгыз. Мин җавап бирермен." Икенче бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Мәкан Аллаһу лияфтаха лигабдин дугаа фаюглика ганху бабул иҗабати." Аллаһ Тәгалә үзенең колына дога ишеген ачып, җавап ишеген ябучы түгел. Чынлыкта дога кылып сораучы колына Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Адәм баласы гына яисә күрми, яисә күрмәшкә салыша. Малы югалса, байлыгы кимесә, сәламәтлеге какшаса, өендә, күңелендә тынычлык бетсә, ниндидер бәлагә казага юлыкса, кеше Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Үзе дога кылмаса, мәчеткә килә, садака бирә, дога кылдыра. Ә бит ул бу эшләрен чын күңелдән эшли. Һәм инде чын күңелдән дога кыла исә кылдыра, Раббысына мөрәҗәгать итә. Ә инде менә шул югалтканнарына ирешкәч, ягъни бәла каза аңардан киткәч, ул Раббысын оныта. Үз тырышлыгым белән ирештем һәм башка сүзләр әйтергә мөмкин. Икенчедән, җавап булсын өчен шартлар үтәлергә тиеш. Әбу Һурайра радыяллаһу анһу риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Удгуллаһа ва антум муқинуна бил иҗабати. Ва'ламу анналлаһа ла якбалу дугаан мин кальбин гафилин лахин." Җавап алуга ышанган хәлдә генә Аллаһка дога кылып мөрәҗәгать итегез һәм белегез, Аллаһ Тәгалә гафил һәм игътибарсыз йөрәкнең догасын кабул итми, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шулай ук Габдулла ибн Гомәрдән радыяллаһу анһудан риваять кылына, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Әл-кулубу әүгиятун ва багдуха әүга мин багдин, фа иза сәәлтумуллаһу газза ва җалла әйюһан насу фәсәлүһу ва антум муқинуна бил иҗабати, фа инналлаһа ла ястаҗибу ли габдин иддагаху ган заһри кальбин гафилин." Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Йөрәкләр савытлардыр. Аларның кайберләре кайберләреннән күбрәк сыйдырышрактыр. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән нәрсә дә булса сорасагыз, и кешеләр, ышанычыгыз булган вакытта гына сорагыз, һәм сез җавап алырсыз. Чынлыкта Аллаһ йөрәге игътибарсыз гафил булган вакытта сораган колның соравын җавапсыз калдыра. Өстенә йөкләтелгән фарыз гамәлләрне тиешенчә үтәгәндә генә күңелдә сораган сорауга җавап булыр дигән өмет булырга мөмкин. Намаз укымаган, ураза тотмаган, зәкят түләмәгән, мәчеткә йөреп тә, вәгазьләр тыңлап та җәннәт, җәһәннәм турында кем аларны барып күргән дип, хәтта Аллаһ Тәгаләнең ярдәменә дә әллә була, әллә юк дип әйткән кешенең теләкләрен, догаларын Теләкләре, догалары кабул булуга нинди өмет булырга мөмкин соң? Өстәвенә Аллаһ Тәгаләнең теләкләрен кабул итмәвенә зарланалар. Җавапның кабул булуының төп шартларыннан булып, шулай ук доганың чын күңелдән, нык ышанган хәлдә, күңелдә һәм сүздә бер икеләнмичә булуы тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә: "Ла якулунна ахадукум Аллаһумма гфирли ин ши'та, Аллаһумма архамни ин ши'та." Лиягзим фит дугаи фа инналлаһа санигун ма ша'a ла мукриха лаху. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сезнең берегез дә бер кайчан да я Раббым, әгәр теләсәң мине гафу ит, әгәр теләсәң миңа мәрхәмәтлек кыл дип әйтмәсен, бәлки догада тәвәккәллек күрсәтсен. Чөнки Аллаһ болай да үзе теләгәнне генә эшли һәм аны беркем дә бер нәрсә дә мәҗбүр итми. Ягъни нәрсә дә булса телисең икән, сорыйсың икән, Я Раббым, мине гафу ит дип әйтергә кирәк. Я Раббым, әгәр теләсәң гафу ит дип түгел, ә гафу ит дип тәвәккәллек күрсәтеп сораган иләрдә. Һәм дога кылганда кеше үз сүзендә нык торырга, үҗәтлек күрсәтергә тиеш. Ул сораудан туктарга тиеш түгел, ә өметен өзмичә һәрвакыт догада булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ватгуху хауфа ва тамага, инна рахматаллаһи карибум минәл мухсинин. Газабыннан куркып, рәхмәтен өмет итеп Аллаһка гыйбадәт кылыгыз һәм хаҗәтләрегезне сорагыз. Коръән юлы белән изге гамәлләр кылучыларга әлбәттә Аллаһның рәхмәте якын. Доганың кабул булуына адәм баласының тормышын ни рәвешле алып баруы да бик зур әһәмияткә ия. Ягъни аның малы хәләл юл белән табылганмы һәм хәләл юлга тотылганмы? Яисә хәрам юл белән табылганмы һәм хәрам юлга тотылганмы? Аның ризыгы хәләлме яисә хәраммы? Риваять кылына, тузанга баткан, тузган чәчле бер кеше озын юлдан соң кулларын күккә күтәреп, Я Раббым, я Раббым дип дога кылган. Ә үзе хәрам ашаган, хәрам кигән кеше турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, һәм ул догасына җавап көтәме дип әйткән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Сагд ибне Әбу Ваккаска киңәш бирә. Я Сагду, атыйба, мәтгамака такун мустаҗабу дагвати. Я Сагд, син хәерлесен аша һәм син үз догаларыңа җавап алырсың. Кеше һәр вакытта Аллаһка үзенең сораулары белән мөрәҗәгать итәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә үзенә дога кылучыны ярата, дога кылмаучыга хәтта нәфрәтләнә. Аны игътибарсыз калдыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Мән ләм ясәлиллаһ ягъдаб галәйһи". Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә үзенә сораулар белән мөрәҗәгать итмәгәннәргә нәфрәтләнә. Ягъни нинди генә теләк, үтәү булсын, бәла-каза килсен, кемгә дә булса йомышың төшәме, ниме, син Аллаһ Тәгаләгә сорау белән, дога белән, үтенеч белән ялварырга тиеш, мөрәҗәгать итергә тиеш. Һәм инде кем дә кем инде Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итмисә, үзе кебек коллардан теләнеп, соранып, инде гафу үтенеп йөри икән, Аллаһ Тәгалә андыйларны яратмый. Һәм инде әлбәттә кешегә карата ни дә булса, кимчелегең булса, гөнаһың булса, аңардан гафу үтенергә кирәк. Әмма Аллаһ Тәгаләдән беренче чиратта. Аллаһ Тәгалә кешедән кол булуын тануны тели. Дога кылып Раббысына мөрәҗәгать итеп кеше үзенең кол булуын таный. Әгәр ул Аллаһ Тәгаләгә сораулар, догалар белән мөрәҗәгать итми икән, Димәк, ул үзенең кол булуын танымый тәкәбберләнә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мөселманнарның кайсысы гына да Аллаһыга дога кылса, әгәр дә ул догада гөнаһ булмаса һәм ул туганлык җепләрен өзүгә кагылышлы булмаса, Аллаһ һичшиксез аңа өчнең берен бирәчәк. Яисә аның догасына бу дөньяда ук җавап бирәчәк, яисә аны ахирәткә әҗер итеп калдырачак, яисә аны ул сораган кадәр зурлыкта булган золымнан коткарачак. Кешеләр сорадылар, әгәр без күпне сорасак дип, күп сорасак дип инде кешеләр әйтәләр, артык күп сорамыйбызмы дигән мәгънәдә инде. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Аллаһ Тәгалә тагы да күпне бирә ала диде. Күбрәкне бирә ала диде. Ягъни сорауда шикләнергә кирәк түгел. Мин артык күп сорамыйм микән, Аллаһ Тәгалә бирә алмас бу кадәр дигән шикләнү булырга тиеш түгел. Нәрсәгә ихтыяҗың бар, бөтенесен дә сорарга кирәк, күп сорарга кирәк, шикләнмичә Аллаһ Тәгалә бирә дип ышаныч белән сорарга кирәк. Гөнаһның күплеге доганың кабул булмавына сәбәп була алмый, чөнки Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән безнең гөнаһлардан киңрәк. Әле кайчан гына динсезлектә, җаһилияттә булган халыкның кайсының гөнаһы күбрәк, кайсының гөнаһы азрак икәнен белеп булмый. Әмма бер-береңне тикшерергә кирәк түгел. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә һәркемне тикшерәчәк. Тикшерелмәгән кеше калмаячак. Һәркем үзен генә гөнаһсыз саный. Ни өчендер башкалар гына гөнаһлы булырга тиеш. Ә бит һәркемгә дә тәүбә кылырга да тәүбә кылырга гына кирәк. Кыямәт көне турында уйлаган һәркемнең үз кайгысы үзенә җитәрлек булырга тиеш. Ничек кенә булса да Аллаһ Тәгалә адәм баласының тәүбә кылып гафу үтенүен тели. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әфәлә ятубуна илаллаһи ва ястагфируна, валлаһу гафур рахим." Әллә алар тәүбә итмиләрме? Гафу үтенмиләрме? Бит Аллаһ ярлыкаучы һәм рәхимле. Бер кеше пәйгамбәре саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килде һәм "И минем гөнаһларымның зурлыгы" дип икеме, өчме тапкыр кычкырды. Аңа пәйгамбәре саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Кул Аллаһумма мәгъфиратука әүсагу мин зунуби ва рахматука арҗа гинди мин гамали." Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңарга әйтте: "Я Раббым, синең ярлыкавың минем гөнаһларымнан киңрәк, һәм мин синең рәхмәтеңә үземнең гөнаһларымнан ныграк өмет итәм дип әйт", диде ул кешегә. Ул кеше бу сүзләрне әйтте. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңа кабатла диде. Һәм ул кабатлады. Аннары пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм яңадан кабатла диде. Ә аннары пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Тор, Аллаһ сине гафу итте", диде. Адәм баласы һәрвакыт ялварып сорарга, һәрвакыт догада булырга тиеш. Тиеш булса да, дога кылуның үз тәртипләре бар. Дога кыла торган кеше Аллаһка мөрәҗәгать итү өчен иң элек тәһарәт алып намаз укырга, тәүбә кылырга, кыйблага карарга һәм кулларын күтәреп Аллаһка ялварырга тиеш. Дога Аллаһ Тәгаләгә хәмде сәнәләр, мактаулар, пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә салаватлар әйтеп башларга һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә салаватлар белән амин дип тәмамларга тиеш. Мөрәҗәгать үзеңә генә түгел, бөтен кешеләргә дә булырга һәм җавап көткәндә дә кеше Аллаһ Тәгаләдән фәкать яхшылык кына көтәргә тиеш. Кеше үзенең гөнаһларын танырга һәм тавышын төшерергә, ягъни түбәнчелекле кыяфәттә сорарга тиеш. Бүген намаз укымаган, ураза тотмаган, зәкәтен түләмәгән кешенең мин нигә тәүбә кылырга тиеш, минем бер гөнаһым да юк дип әйткәннәрен ишетергә туры килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бөтен кешелеккә пәйгамбәр булган. Бөтен пәйгамбәрләр аңа оеп, Миграҗ вакытында без беләбез инде намаз укыганнар аңарга оеп. Һәм ул кешелекнең мисалы, өлгесе була торып, көнгә 70 тапкырдан артык гафу үтенә торган булган һәм тәүбә итә торган булган. Ул әйтә: "Валлаһи, инни ла астагфируллаһ ва атубу фи кулли яумин аксара мин сабгина марратан." Валлаһи, мин көнгә 70 тапкырдан да күбрәк гафу үтенәм һәм тәүбә кылам ди. Инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм җәннәткә беренче керүче, пәйгамбәрләрнең соңгысы һәм ул 70 тапкыр тәүбә кыла икән, безгә инде ни гөнаһым юк дип әйтергә урын каласың моннан соң. Никадәр генә изгелектә үзеңне инде көн-төн гыйбадәттә булуыңа карамасаң да, син пәйгамбәр була алмыйсың барыбер. Шуңа күрә тәүбә ишеге һәммәләребезгә дә ачык, тәүбә кылырга һәм инде Аллаһ Тәгаләдән дога кылып сорарга, нәрсә генә сорасак та, нәрсә генә эшләсәк тә, хәтта намазга гына басканда да Аллаһ Субханаһу Мактау сүзләрен башланган дога тора. Шәддәдә ибн Гаус радияллаһу анһу риваять Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорасагыз, хәерлерәге түбәндәге дога дип. Аллаһумма анта рабби, ла илаһа илля анта, халактани ва ана габдука, ва ана гала гахдика, ва ва'дика, мастатагту агузу бика мин шарри ма санагту, абу лака бидамби. وأبوء لك بنعمتك علي فاغفر لي وإنه لا يغفر ذنوب إلا أنت. Тәрҗемәсе: Я Аллаһ, син минем Раббым, синнән башка минем Аллаһым юк. Син мине бар иттең, ә мин синең колың, һәм мин сиңа тугрылыгымны саклармын, һәм көчем булган кадәр синең вәгъдәңә ышанырмын. Үзем эшләгән төрле әшәкелекләрдән сиңа сыенамын. Үземнең булган гөнаһларымны һәм синең миңа булган нигъмәтләреңне, мәрхәмәтеңне таныйм. Мине гафу ит. Чынлыкта синнән башка беркем дә гөнаһларны ярлыкамый. Кеше чын күңеленнән тәүбә кылып, чын күңеленнән дога кылса, аның күңелендә фәкать бер Аллаһка гына ышаныч кала. Аны начар уй-фикерләр ташлый, ул әшәкелекләрдән чистарына. Шуның өчен дә ешрак дога кылырга кирәк. Безнең Аллаһка, аның Рәсүленә мәхәббәтебез, ышанычыбыз, өметебез башкалардан өстен булганда гына безнең иманыбыз тиешле дәрәҗәдә булачак. Шул очракта гына без Аллаһ Тәгаләдән нәрсә дә булса өмет итә алачакбыз. Шул очракта гына безнең догаларыбыз кабул булачак. Сообщается, что Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: я слышал, как посланник Аллаха сказал, Аллах Всевышний сказал: о сын Адама, поистине я буду прощать тебя, не обращая внимания на то, какие грехи ты совершил, до тех пор, пока не перестанешь взывать ко мне и надеяться на меня. О сын Адама, если совершишь ты столько грехов, что достигнут они туч небесных, а потом попросишь у меня прощения, то я прощу тебя. О сын Адама, поистине, если придешь ты ко мне с таким количеством прегрешений, что заполнят они собой чуть ли не всю землю, но встретишь меня, не поклоняясь наряду со мной ничему иному, я обязательно дарую тебе прощение, которое покроет собой все эти грехи. Передают со слов Абу Хурайры, да будет им Аллах, пророк, саллаллаху алейхи сказал: клянусь Аллахом, поистине я прошу прощения у Аллаха и приношу ему свое покаяние более 70 раз в день. Передают со слов Шаддада бин Ауса, да будет доволен им Аллах, пророк сказал: когда будешь просить Аллаха о прощении, лучше всего говорит: о Аллах, ты Господь мой, и нет Бога кроме тебя, ты создал меня, а я твой раб, и я буду хранить верность тебе и верить обещанному тобой. Пока у меня хватит сил, прибегаю к тебе от зла того, что я сделал, признаю милость, оказанную тобою мне, и признаю грех свой. Прости же меня, ибо поистине никто не прощает грехов, кроме тебя. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء.